Бүген бу ял итү урынында Кылыван районында икенче Сабантуй уза. Береде илнең төрле почмакларыннан, өлкә үзәгеннән, Бердскидан, Новосибирскидан һәм барлык якын тирә авыллардан кунаклар килгән. Это площадка, которая выбрана на берегу прекрасной реки Обь. Сегодня собирает все больше и больше людей, болеющих за татарскую культуру, за татарскую кухню, за татарский быт. В нашей России, в нашей стране мы все едины. И праздник мы должны провести на высшем уровне. Сегодня непростое время для страны. И в рядах вооруженных сил сражаются и татары. Мамы, бабушки, родные, близкие, все переживают за ребят. Но я знаю точно, что ваши ребята, наши ребята, самые смелые. И победа будет за нами, за Россией. Лили Вальтер – казах хоры җитәкчесе, татар кызы, Сабантуй режиссеры. Программа Сабантуя у нас впервые в этом году поделилась на два блока. Первый блок проводит у нас сейчас Татарский областной культурный центр Новосибирской области. После 3 часов концертную часть начинает проводить Кылыванский район. Кунаклар яшь артистларның сәхнәгә чыгуга ничек җаваплы әзерләнүләренә игътибар итми калмагандыр бугайын. Безнең айыл йортлары, Омар айыл, без аны әйтәдек, тарихлы айыл. Орыстар бу ерләргә келдиләр 16 гасырда. Безнең бабалар көптө бу ердә уже тордылар. Мен хәзер сөйләймен чат диалект, чат татарларның диалектымны. Безнең бабалар бу вакытка дигәнчә менә келдиләр. Менә бу безнең чат диалекты, татар телен чат диалекты вот. Безнең айылга хәзер комплекс язып алганда культурный исторический бек көп туристлар келәтеләр. Туристлар Новосибирскидан, Сахалиннан, Калининградтан, Москвадан, Петербургтан. Тагында бездә туристлар булды. Аргентина, Уругвайдан, Австралиядан, Германия, Канададан да туристлар булсы. Бек аларга ожатады безнең ер, матур ер. Йорт-Ора авылы бүген йөзләгән кешене үзенә тарта һәм берләштерә. Обратите внимание на сапоги. Они кожаные, хромовые. Наверное, еще войну топтали. С войны они пришли, вот в музей мы сохранили. И постоянно сохраняем их. Вот, традиции сохраняем, музей сохраняем, чтобы было что передать. Татарская музыка меня зажигает. Даже вот здесь вот стоишь за прилавком, люди подходят, а все равно ноги сами в пляс идут, руки сами пляшут. Һәр палатка җирле осталар һәм җитештерүчеләрнең товарлары белән тулган. Пешергән ризыклар, түбәтәйләр, чигүләр, көн күрешне бизәүче әйберләр. Я приехал с города Бердска на Сабантуй в Вирторе. Я приехал сюда торговать. Сабантуй мне очень понравился. Все тут красиво. Разные лавки, разные подворья. Кая килергә, килеп гаиләләр белән ял итәргә, бәйрәмләргә шундый урын безнең бар. Аллага шөкер, рәхмәт бик зур активларга, йортларга, бөтен халык монда яхшы. Бөтенесе дуслыкта торалар, Аллага шөкер. Сабантуйны оештыручылар бәйрәмнең иң күркәм традицияларын